Булмый бүгенге көндә, әлбәттә. Дөрестән дә, хәзерге заман өчен 4 ел гомер бик озын гомер ул. Әле 4 ел элек без нинди профессияләр, нинди юнәлешләр буенча белгечләр кирәк буласын да бик күз аллап бетермәгән булганбыздыр. Ну, бүген ул информатика фәне ул теге фундаменталь фән буларак бик күп юнәлешләрдә алга таба бару өчен кирәк, төп нигез, төп предметларыбызның берсе булып тора. Инде Татарстан бу өлкәдә Рәсәй регионнары арасында лидерлар рәтендә. Шул күзлектән инде без балаларыбызны әзерлибез. Шул вакытта әйтергә кирәк, специальләшкән мәктәпләребез бар, специальләшкән классларыбыз бар. Бүгенге көндә инде IT лицей эшләп килә. Университетыбыз яңа шәһәребез Иннополис шәһәрендә барлыкка килде. Анда безнең бу юнәлештә эшләүче лицей ачылды 2016 елның 11 январыннан. Анда безнең йөздән артык балаларыбыз укый, белем ала һәм киләчәктә алар турыдан-туры шушы юнәлештә китәргә тиеш булалар. Шуңа күрә республикабызның киләчәге барыбер шушы юнәлештә. Шулай булгач, бу өлкәдә төпле нигезле белемле балаларны без әзерләргә бурычлы. Шул күзлектән без эшебезне системалы рәвештә алып барабыз.